Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga har bir maqtavlarыбыз, hamd sanalarыбыз erişip tursun. Allah Subhanahu ve Teala muhtaram kardeşler şuşu günlerinin beyikligin bizge anlarga nasip eylesin hem şuşu günleri bizni zorlap har türlü matur hamdaki kamil gıybetler kılırga Allah Teala nasip etsin. Muhtaram kardeşler, biz sizin bilen Zilhicce ayının birinci 10 gününde. Менә şuşu birinci 10 көне Зилхиҗҗә ayının бик тә бәрәкәтле, бик тә саваплы көннәр. Шуңа күрә дә бүген бераз шуның турында һәм мөхтәрәм кардәшләр якынлашып килүче Корбан гаете турында сөйләшеп китәрбез. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә үзенә аңа якынайырга бик күп мөмкинчелекләр һәм форсатлар бирә. Аллаһ Тәгалә бездән ерак түгел. Иллә мәгәр без аннан ерагайырга мөмкинбез. Аллаһ Тәгаләгә мөхтәрәм кардәшләр инде генә изгелекләр кылсак та һәрбашысы да ирешеп тора. Һәм шуңа күрә дә шушындый форсатларны, мөмкинчелекләрне ычкындырырга ярамый. Мөхтәрәм кардәшләр, менә җир шарында хәзер бераз теге кешенең дип әйтгәндә юнәлеше үзгәрде. Әйтик, мәсәлән, элекеге вакытта кеше Аллаһның ризалыгына омтыла торган иде. Һәм шуңа мөмкинчелекләр эзли торган иде. Ягъни аның тормышы тулаем дин белән бәйле иде. Мин әйтмим, ул ислам дине генә ди. Христиан икән, христиан дине белән бәйле аның гамәле тормышы шулай бит. Я булмаса, ул инде мәҗүси икән, мәҗүси дине белән бәйле аның, буддист икән, ул буддизм белән бәйле. Ләкин иртә белән торганнан соң кичкә кадәр ул уйлап йөри, Аллаһ Тәгаләне ничек ризалатып була икән дип. Һәм дә менә шушы Аллаһ Тәгалә ризалатыр өчен инде кай вакытта вахшилеккә дә бара торган булганнар шулай бит. Әйтик, шул ук ацтекларны гына алсак шулай бит инде. Кешеләрне үтереп, аларның йөрәкләрен чыгарып, шушы корбан китерүче чираклары. Бу бит корбан кылу. Корбан итү, Аллаһ Тәгалә өчен корбан кылу. Алар бит аларны үзләре өчен эшләми. Әлбәттә, диннәре ялган, әлбәттә, бу вахшилек, бу. Әмма аларның максаты Аллаһ Тәгаләне риза итү. Алар шуның белән көн күргәннәр. Аллаһ Тәгалә турында уйлап һәм Аллаһ Тәгалә риза булсын өчен дип тырышып. Хәзерге вакытта приоритетлар үзгәрде. Шулай бит. Без хәзерге вакытта нинди генә тормышның әсәсен алсак та шулай бит инде. Безнең максат ул булса дөнья приоритетлары. Без хәзер әлеге дә баягы мәчеткә керергәме, я булмаса анда чиркәүгә керергәме чиратта тормыйбыз. Без хәзер чиратта торабыз, машина көтәбез. Безгә кирәкле комплектацияны, безгә кирәкле төсне, безгә кирәкле бәяне, шулай бит, скидкаларны һәм башкасы. Я булмаса, без хәзер гаит алдыннан мәчет ишеге төбендә хунмыйбыз беренче сафка эләгер өчен. Без хунабыз хәзер кибет төбендә беренче айфонны алырга. Шулай бит. Кибет төбендә хунабыз беренче айфонны эләктереп алырга. Әле мөмкин булса шулай бит. Хаҗга барып, анда әйтик, анда үзебезгә яки хаҗга барган кешеләргә дуга кыл дип әйтмибез без. Америкага барган кешегә айфон алып кайт дибез. Планшет алып кайт дибез. Анда арзанрак, сыйфаты да әйбәтрәк дибез, шулай бит. Менә бу дөньяның, мөхтәрәм кардәшләр, приоритеты, өстенлеге үзгәрүен күрәбез без. Һәм инде шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безгә кайтарырга тели. Кире рухи байлыкка, рухи чыганакка. Әгәр дә рухи байлыкка кайтсак, рухи чыганакка кайтсак, бу дөнья үзебезнең арттан килә. Әле шул айфонны сата башлаганчы сиңа китереп бирәләр. Шулай бит. Әгәр дә синең рухи байлыгың булса, булмаса инде мискенләнеп шуның артыннан җыячаксың, үзең акча җыеп, сатып алып, ул ватылып, аннан соң тагын ремонтлап, шулай иттереп борчылып йөрячәксең. Менә шуның өчен дә бу Зилхиҗҗәнең беренче 10 көне безнең сынау. Син нишлисең шушы вакытта? Калдыра аласыңмы син шушы бөтен дөнья эшләрен? Аллаһ Тәгаләнең шулай бит рәхмәтенә өметләнәсеңме? Һәм нәрсә эшлисең син шушы беренче 10 көндә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ма мин айямин ал-амалу фихинна афдалу мин һадихи ал-ашр." Шушы 10 көннән дә кадерлерәк һәм шушы 10 көндә кылынган гамәлдән дә кадерлерәк башка көннәр юк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Димәк, шушы беренче 10 көн Зилхиҗҗә аеның ул калган бөтен көннәргә караганда да өстенрәк ди. Калу я Расулаллаһ, ва лал җихад фи сабилиллаһ. И Расулаллаһ,
Җихадтан да зурракмыни бу 10 көннәр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорыйлар. Җихад инде ул Аллаһ Таала юлына сугышка чыгып, шулай бит инде. Чыгу дип әйтик инде. Моннан да үз-үзеңне теге моннан да корбан итүрәк зурракны күз алдына китереп булмый. Бу идә чәй эчеп утыру түгел. Бу мәшәкать. Анда тагын сине үтерергә дә мөмкиннәр шулай бит. Шуңа караганда зурракмы дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Әйе. Ләкин әгәр дә шушы юлга чыгып ул бөтенләй кайтмаса ди, ансы әлбәттә зуррак ди. Шушы юлга чыгып, ягъни җихадка чыгып бөтенләй кайтмаса, малы да үзе дә шунда калса ди, ансы әлбәттә зуррак ди. Әмма инде шушы калган изге гамәлләрдән иң истене менә шушы беренче 10 көнне кылынган гамәлләр, мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, хадисләр төрле була шулай бит. Бар хадисләр Рамазаннан да зуррак көннәре юк. Бар мәсәлән анда һәм башка шундый хадисләр. Бу бер хадис икенче хадискә каршы килә дигән сүз түгел. Монда алай дип уйларга кирәкми. Монда мөхтәрәм кардәшләр, һәр бер шушы әйтелгән хадистәге көннәрнең дә өстенлекләре, биеклекләре бар дияргә кирәк. Һәм шуңа күрә дә монда аның иң хәерлесен эләктерергә түгел, бөтенесен эләктерергә тырышырга кирәк. Шуңа күрә дә менә шушы беренче 10 көнне Зилхиҗҗә аеның мөхтәрәм кардәшләр шул дәрәҗәдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны дәрәҗәли һәм күтәрә, моннан да өстенрәк зуррак көннәр юк ди. Чөнки бу көннәрдә ислам диненең бөтен гамәле дә кылына. Шаһадат сүзе әйтелә, намаз укыла, ураза тотыла, бу көннәрдә ураза тоту шулай бит хәерле. Закат бирелә, әлбәттә бу көндә закат бирергә дә мөмкин, һәм хаҗ кылына. Башка вакытта бу бөтен бишесен дә бер юлы үтәп булмый аны. Мәсәлән, син Рамазан аенда закат бирәсең, ураза тотасың, хаҗ кыла алмыйсың. Хаҗ кылына Зилхиҗҗә аенда гына, шулай бит олы хаҗ. Менә бу вакытта шушы көндә бөтен ислам диненең гамәлләре дә камил рәвештә шулай бит инде үтәлә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы көннәрдән дә зуррак көннәр юк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Икенче бер хадисендә ул әйтә: "Ма мин айямин أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر." Аллаһ Тәгалә каршында шушы көннәрдән дә биегрәк көн юк. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы көнне кылынган гамәлләрне күбрәк ярата ди. Менә шушы 10 көндә ди. فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Һәм шушы көннәрдә күбрәк Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, күбрәк тәхлил әйтегез, тәкбир әйтегез һәм тахмид әйтегез. Инде тәхлил ул ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән сүзләр. Тәкбир ул Аллаһу акбар дигән сүз, тахмид алхамдулиллаһ дигән сүз. Буларның бөтенесендә үз эченә ала торган тәкбир Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Менә шушы тәкбир формасы, шушы Аллаһ Тәгаләне зикр итү формасы бөтен шуларның ичесендә ала. Менә шушы зикрне бу көннәрдә күбрәк әйтергә тырышырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Вакыт бар икән, кулда тәсбих икән, тик утырасың, машинада барасың шулай бит. Алдыңда әйтеп барасың шушы зикрләрне. Шуңа күрә бу көннәрдә Аллаһ Тәгаләне күбрәк олылагыз, күбрәк зурлагыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Шушы көннәрдә, мөхтәрәм кардәшләр, Ибн Гумар белән Абу Хурайра радиллаһу анһума базарга чыгып шушы тәкбирне әйтеп йөргәннәр. Базарга чыгып тәкбирне әйтеп йөргәннәр. Һәм аларның шушы тәкбирне әйткәннәрен ишетеп, базарда булган бөтен кешеләр аларга кушыла торган булган. Без беләбез ки, Гумар радиллаһу анһу да шулай бит базарларга чыгып Коръән укый торган булган. Ягъни анда булган кешеләргә искә төшерә торган булган дин турында. Безнең хәзрәтләр киресенчә шулай бит. Без эштә булганда эш турында сөйләшәбез, анда бер-беребезгә динне бик искә төшермибез инде. Мәчеткә килгәч, тоже эш турында сөйләшәбез. Анда да бик динне искә төшереп тормыйбыз, шулай бер-беребезгә. Мәчеттә бит инде, шулай бит инде, анда нәрсә кирәк инде. Анда да бер-беребезгә динне кайчакта искә төшереп тормыйбыз. Менә шуңа күрә дә безнең сахабаларыбыз радиллаһу анһум алар һәр вакытта да динне бер-берсенә искә төшерә торган булганнар. Чөнки кеше бит онытып җибәрә. Онытып торган гадәте бар аның. Һәм шуңа күрә дә базарга чыгып алар әйтеп йөргәннәр. Мин күз алдына китерәм, иртәгә безнең хамында утырган мөселманнар торговый центрга чыгып китәләр дә, шулай бит анда зал буенча
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber deb yeri başlaydılar şulay bit. Все, gayetni tirmada ötküreler anasın. Indi jüler iken bu deb şulay. Endi muhtaram kardeşler, elbette ul şulay bulgan. Müslüman nar yanında, Müslüman şulay bit. Ilinde deb aytigindi. Bizning jirlikte bu bek seyir көрүнө. Lakin özübüzning Müslümanlar arasında mana işlesek şulay bittanın birinde de ziyаны yok. Endi şoňa görä muhtaram kardeşler, bu günlerde hatta var mahsus tekbir teşrik günleri. Ol bizning endi Garafa gününe göre. Garafa gün bu yıl Allah'a şükür Saud Arabistanda bilen to'g'ri kele. Mana aligina tag'in bir qasrab yazgan edim. Aytdilar, javob keldi. Garafa günü Saud Arabistanında da bu yıl yakshanba kunida bo'la. Bunda da şoňa göre endi Allah bersa yakshanba kunida bo'la. Bu endi bizning 11 sentyabrda. Ham şoňa göre şuşu günni biz takbir ayta başlayabız. Ertengi namazda Allah bersa, ertengi namazda farzdan soň takbirni ayta başlayabız. Şuşu takbir sözlerini aligina biz qabatlagan. Hamda endi ul aytila 5 gün. 5 gün aytilgandan soň endi biz ana muhtaram kardeşler andan soň to'xtatabız. İkindi namazında, 5-nji günniň ikindi namazında ul bizning to'xtala. Mena şulay itip bu atala takbir teşrik günleri. Tekbir degan söz endi Allahu Akbar degan söz, at-tashriq nasa degan söz deganda ul teri kiptiru degan söz. Teri kiptiru. Çünki qurban vaqti qurbandan soň terini nişetkenler, kiptirgenler, şulay bit quyoshga ilib, jelga ilib kiptire turgan bolganlar. Kiptirmesen ul çiri sasy. Şoňa görä de bu günlerini tekbir teşrik günleri dep atytyrgan bolganlar, muhtaram kardeşler. Mena anyň ismi şundan alıngan. Mena şulay aýtyp biz endi mahsus bu aytala tagayinlengen tekbir muayyen, yani bilgilengen tekbir dep ataly. Amma bilgilenmegen tekbirni biz hazırda ayta alabız. Tilese qaysı wagtda. Tilibez eken namazdan soň şulay aytabız, tilibez eken özübüz gene oturgan wagtda, tilibez eken anda maşinada, tilibez eken işte. Masa tagayinlenmegen tekbir ham şuşu birinçi 10 günni any endi tilese qaysı wagtda aytırga kengeş etile. Muhtaram kardeşler, şulay yok. Hac wagtynda biz iske çirabız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bizge aytgan hac wagazyn dep aytyk, hutbasin. Bul anda mürajaat etip özüniň sahabelerine mürajaat etip wagaz hutba okuy. Mena şuşu hac wagtyndan biz bilebez, çama bilen bizning sahabelerimizning sany 100 000 tiresi. Şol wagtda bütün kile algan müslümanlar şuşu hajyga jyıla turgan bolganlar, jyılganlar ham şondan biz çamalybyz. Müslümanlarning sahabelerinin sany 100 000 dep çamalybyz. Mena şuşu wagtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mürajaat etdi hem şuşu günlerde muhtaram kardeşler ayet inge. Allah subhanahu ve taala ayta Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul islame dine. Şuşu günleri Allah taala ayta el-yevme ekmeltu lekum dinakum, sizning dinigizni kamil kıldım, yani tamamladım dey. Çından da şuşu hac ameli farz bulgaç, hac ingenden soň endi bu bola Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin soňky yılları, bu bola ular aldından anyň soňky yılı, şuşu wagtdan soň muhtaram kardeşler endi din kamilleşe. Bütün hükümler inge bite, onda bir-iki hükümden kala endi. Bütün hükümler inge bite, hamda İslam dini özüniň kamil formasyny ala. Şoňa görä de Allah taala aýtdy, bugün sizge dinimni tamam kıldım dey. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetlerimni bugünkü günde sizge berdim dey, berip bitirdim dey. Ve raditu lekumul islame dinen. Ham şuşu günden sizge İslam dinin din ettim dey. Mana bu muhtaram kardeşler bek zor söz. Şuşu günden kimde kim İslamdan başka dinni özüne din etip saylasa, ol adaşkan bolup sanala. Ol adaşkan bolup sanala. İslamны şuşu günden Allah taala aýtdy, din etip berdim sizge dey. Sizge degen söz ol muhtaram kardeşler kişilikke. Kişilikke. Şoňa görä de bu günlerning ahamiyeti muhtaram kardeşler bek zor. Dinimizning kamilleşken çaklary hem şularny biz elbette endi oýlaýbys muhtaram kardeşler. Endi şulay yok. Şuşu Garafa günü turunda, Garafa gününiň fazileti turunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Ve innehu la yadnu thumma yubahi al-malaika feyaqulu ma arada haula.
шушы көннән дә күбрәк башка көннәрне ди Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә уттан кешеләрне коткармый ди. Ягъни шушы көнне Аллаһ Тәгалә иң күп санда кешеләрне уттан коткара, тамуктан коткара ди. Аллаһ Тәгаләнең бар амнистия көннәре. Бар амнистия көннәре. Улар бар мөхтәрәм кардәшләр. Алар бар Рамазан аенда. Һәр Рамазан аеның һәр көнендә Аллаһ Тәгалә билгеле бер күләм кешеләрне тамуктан коткара. Һәм ул бар шушы Гарәфә көнендә. Гарәфә көнендә иң күп сандагы кешеләрне Аллаһ Тәгалә тамуктан коткара ди. Менә шушы списокка керергә безгә кирәк. Аның өчен нишләргә? Аның өчен мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән дуа кылырга һәм шушы көнне гыйбадат кылырга, ураза тотарга кирәк. Аллаһ Тәгалә шушы көнне аңа мөрәҗәгать иткән кешеләр турында фәрештәләргә әйтә. Карагыз ди. Аларны мактый, карагыз минем кылларымны ди. Ничек алар миңа мөрәҗәгать итәләр ди. Һәм әйтә, нәрсә телиләр алар ди кешеләр ди. Ягъни ни теләсәләр, мин аларга шуны бирәм ди. Менә шуңа күрә дә Гарәфә көнен без инде бәйрәм итеп үзебезгә гыйбадәттә үткәрергә кирәк. Һәм элек-электән безнең татар халкында Гарәфә көне дигән көн булган. Аны әйтәләр шулай бит. Кай вакытта хәтта Гарәфә көн дип әйтәләр. Ул мәкаль кебек килеп чыга инде, бәйрәм алдындагы көнне. Бу бәйрәм алдындагы көнне Гарәфә көн диләр татарларда. Ягъни иртәгә бәйрәм булса, любой бәйрәм гаит түгел. Аның алдындагы көнен Гарәфә көн диләр. Чөнки гаит бәйрәмендә, шулай бит инде Корбан гаитендә аның алдагы көн Гарәфә көн дип атала. Хәтта шулай кирип киткән ул татарларның телләренә. Моны инде теге хәзер бөтен татар белми инде шулай бит хәзерге вакытта. Әмма ул шулай элек шулай әйтелә торган булган. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Гарәфә көннең гаит алдындагы көнне дә без шулай зурлап үткәрергә тиешбез Аллаһ Тәгалә каршында. Менә бу Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә вәгъдә иткән ягъмәтләр. Һәм без хәзер шул көндә яшибез, әлхәмдүлилләh. Без мөселман бу көнне, без бу көннең кадерен, хөрмәтен беләбез. Без бик зур фазилатны беләбез. Бары тик мөхтәрәм кардәшләр, үтәргә генә кала. Иң җиңеле шулай бит инде кала, ул да булса үтәргә генә. Чөнки белмәгән кешеләр бик күп. Надан йөргән кешеләр бик күп. Һәм шушы көн әле бетмәде. Без бу вагазны сөйләсәк, гаиттан соң, эх дип әйтер идек. Әле Аллаһка шөкер бу көннәр бара. Шуңа күрә мөмкинчелекләребез, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, всех в первую очередь поздравляю с приближающимся днем Курбан-байрама. И также поздравляю с этими 10 днями месяца Зуль-Хиджа, благословенные 10 дней, когда мы можем совершать поклонение и можем приблизиться к Аллаху Субханаху ва Тааля. Аллах Субханаху ва Тааля радуется, когда его раб приближается к нему, просит у него что-то или же кается. Даже есть хадис, где говорится, что Аллах гневается на того, кто ничего не просит у Аллаха. Кто ничего не просит у Аллаха. У нас же сейчас есть такие моменты, да, когда человеку все есть и говорит, а что мне его просить, все есть. Человек уже доходит до того и говорит, а мне все есть, говорит, зачем, что у него просить? Как один новый русский поймал золотую рыбку, золотая рыбка говорит, отпусти меня, я исполню твои 3 желания. А новый русский говорит, ну у меня, говорит, нет желаний, может тебе что надо, говорит. То есть человек созревает до такой степени, что ему уже ничего не надо. И человек, который думает, что ему ничего не надо от Аллаха, это Аллах. Это он уже сам возомнил себя Аллахом. Потому что зависеть от Аллаха и ничего у него не просить, это невозможно. Поэтому на такого человека Аллах Тааля гневается. Самые лучшие моменты, дорогие друзья, просить у Аллаха что-то или обращаться к Нему, как говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вот эти 10 дней месяца Зуль-Хиджа. И самый хороший день для дуа – это день Арафа, то есть день до жертвоприношения. День до жертвоприношения. Если в этом году 12 числа у нас будет Курбан-байрам, значит 11 число. И пророк, саллаллаху алейхи говорит, хайру дуа у яуми Арафа. Лучшая дуа, лучшая молитва, которую можно сделать, это молитва, которая была сделана
в день Арафа. В день Арафа, то есть за день до жертвоприношения. «Ва хайру ма культу ана ва набиюна мин кабли». И самое лучшее, что говорил я и пророки до меня, это «Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахуль мульку ва лахуль хамду, ва хуа аля кулли шайин кадир». Самое лучшее, что мы можем говорить в этой жизни, даже сам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, самое лучшее, что я говорил в этой жизни, и все пророки до меня, это вот эти слова. «Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахуль мульку ва лахуль хамду, ва хуа аля кулли шайин кадир». Вот эти слова зикра, они объемлют самое основное, что касается Аллаха Субханаху ва Тааля и что касается нашего отношения к Нему. «Ля иляха илляллах». Нет ничего, никого достойного поклонения, кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. Иначе говоря, мы можем так его перевести. Ничто не приносит ни пользу, ни вред, кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. «Вахдаху ля шарика лях». Он один и нет у него сотоварищей. Это, дорогие друзья, вроде бы простые слова, но однако в этом мире сейчас мы до конца не осознаем смысл этих слов. До конца не осознаем. Даже по себе могу сказать. Даже по себе могу сказать. Да? Иногда, например, сидишь и думаешь, да? Например, просто говорю, например. Эх, если бы вот сейчас пришли и дали $1 миллион. Да? Вот если бы сейчас пришел кто-то с чемоданчиком, вот тебе там $1 миллион. Да, делай там что-нибудь, купи себе что-нибудь там, да? Поживи немножко туда-сюда. А потом ловишь себя на мысли. А почему я в мыслях думаю, что кто-то мне принесет $1 миллион? А почему я не жду этот миллион от Аллаха? Почему я сижу и жду, что какой-нибудь дядя, нефтяник, олигарх принесет и даст? Он что? Он дает? Нет. Вот мы, дорогие друзья, вот просто примитивно я говорю. У нас вот так бывает. Когда мы идем, у нас бизнес идет, да? Я видел одного человека, который остался без работы и шел навстречу на собеседование. И я у него спрашиваю, я говорю, не расстраивайтесь, Аллах даст работу туда-сюда. Он говорит, да, лишь бы вот этот человек меня лишь бы помог, лишь бы не бросил. То есть вся его надежда сейчас в руках этого человека, не в руках Аллаха. Понимаете? Вот когда мы договариваемся о встрече какой-нибудь, да, мы волнуемся, подпишут контракт, не подпишут, выделят деньги, не выделят. А почему ты на него надеешься, а не на Аллаха? Вот мы говорим «Ля иляха илляллах», а на самом деле-то смысл этих слов мы далеко не понимаем, на самом деле. На самом деле-то в жизни мы постоянно зависим от кого-то, мы постоянно боимся кого-то или ожидаем от кого-то, помимо Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому Аллах Субханаху ва Тааля, вот это самое первое, что Он сказал. Он дает, Он забирает. Ляхуль мульку ва ляхуль хамд. Ляхуль мульк. Лишь Ему принадлежит все. Лишь Ему принадлежит все. Все, что мы знаем, все принадлежит Ему. Все Ему принадлежит. Ляхуль мульк. Нельзя говорить, что вот этот человек там правит, этот человек владеет там, и думать, что это все уже у него только, и без него ничего не решается. Все в руках Аллаха Тааля, даже этот человек сам. Ляхуль мульку. Все в руках Аллаха. Ты можешь перескочить этого человека, сразу же обратившись к кому? К его хозяину. К его хозяину. То есть к самому Аллаху Субханаху ва Тааля. Ляхуль хамд. Ему лишь хвала вся. Иногда мы хвалим кого угодно, но не Аллаху Субханаху ва Тааля. Порой мы очень красиво выражаемся кому угодно, но не по отношению к Аллаху Субханаху ва Тааля. Жалеем свои языки по отношению к Нему. Ва хуа аля кулли шайин кадир. И Он в состоянии сделать все, что Он хочет. Все, что хочет, все, что пожелает, Он все может сделать. Аля кулли шайин кадир. Оживляет, умерщвляет, дает, забирает, все в Его руках. Вот кто осознал
суть этого зикра, все, это блаженный уже. Это все, это счастливый человек. Его ничто не может ни потревожить, ни побеспокоить. Ничто его уже в этом мире не коснется. Все. Хотя слова очень простые, но когда эти слова зайдут к нам в сердце, то тогда мы обретем покой и спокойствие, которого нам так не хватает. Также, дорогие друзья, Пророк ﷺ говорит: «Яумуль хаджиль акбар, яумун нахри». Время хаджи, говорит, это время жертвоприношений. Что такое хаджи, говорит, Пророк ﷺ по-другому говорит, это жертвоприношение. Как раз в этих 10 днях у нас есть жертвоприношение. Мы делаем курбан Аллаху Субханаху ва Тааля. Режем жертвенные животные. Также Пророк ﷺ говорит, самый лучший день перед Аллахом – это день жертвоприношения, яумун нахр. А потом, после него, какой день? Это следующий день жертвоприношения. В году есть 2 великих дня. 2 великих дня, лучшие перед Аллахом. Это день Курбана, день Гаита, а потом следующий день Гаита. Понимаете? Говорят же, у меня есть 2 любимых человека в этой жизни, да, 2 любимые женщины. Это мама и жена. Да, говорят люди. Это мама или дочка там. Или жена и жена. У кого, да? И так говорят, да, кто жену боится. А перед Аллахом Субханаху ва Тааля это самый великий день. День жертвоприношения. И второй великий день – это следующий день жертвоприношения. Они идут подряд, дорогие друзья. Понимаете, насколько серьезность и величие дня жертвоприношения Курбан Байрама. Это просто с этого уже можно понять. И поэтому мы в этот день, день Арафа, мы делаем дуа. День Арафа мы просим Аллаха, обращаемся к Нему, держим уразу, а на следующий день мы делаем курбан, жертвоприношение. Дорогие друзья, жертвоприношение, оно ничем невозможно его заменить. Например, есть люди сейчас, люди умные есть же, они говорят, зачем резать бедные животные, там за 6, за 7, там за 10 тысяч рублей, давай я лучше садаха дам этими деньгами, пусть животное живет. Нет, не заменяется. Он говорит, ладно, давай я дам 100 тысяч рублей вместо этого барана. Нет. Давай я дам 1 000 000 вместо этого барана. Нет, не заменяется. Давай я дам 10 миллионов. И Хазрат говорит, ладно. Нет, не заменяется. Нет, не заменяется. Даже в этом случае заменить вот этот вот саваб, вот этого барана или же там корову, верблюда невозможно никакими деньгами. Ты должен взять и зарезать, принести в жертву. Это приказ Аллаха, и он не меняется до судного дня. Даже если мы будем летать на космических кораблях там, совершать полеты на Марс, мы будем либо там делать курбан, либо здесь делать курбан, но курбан мы будем делать, дорогие друзья. Это не меняется. Это не меняется. Такое отступление один человек в будущем, далеком будущем, 500 тысяч лет вперед уже ушли. Человек вернулся с Марса, снял экзокостюм, из таблетки сделал себе еду, все, сел отдохнуть, хотел помыться, забыл, что воду отключили на 2 недели, горячую воду. То есть даже в будущем ничего не меняется по отношению к коммунальным службам. Вот такое же постоянство с курбаном будет, дорогие друзья. Ты зашел, снял экзокостюм, сегодня день Гаита, все равно ты должен пойти к пастуху куда-то, да, купить у него этого барана или корову и зарезать. По-другому невозможно. Даже если мы там 1000 лет вперед уйдем. Это не меняется, дорогие друзья. Вот это очень важно понять и осознать. Альхамдулилля, мусульмане сейчас это понимают, с каждым годом все больше и больше курбан режется. Альхамдулилля, шикр. Дорогие друзья, Аллах Тааля от нас не хочет этого мяса. Мясо ему не надо. Аллах Тааля не нуждается в еде, в питье там или еще в чем-то. Аллах Тааля хочет, чтобы мы были богобоязненны и слушались Его.
Как он говорит в Коране, бисмилляхи рахмани рахим, «Ля яна Аллаха люхумуха ва ля димауха, валякин яналиху таква минкум». Аллах Тааля не достигнет ни мяса, ни кровь этих животных, но достигнет его ваша богобоязненность. Достигнет его ваша богобоязненность. Дорогие друзья, только в исламе жертвоприношение доведено до логического понимания. Любую, возьмите другую, особенно религию, особенно языческую какую-нибудь, да, это просто сумасшествие. Это просто сумасшествие. Например, режут животное, и его никому нельзя есть. Как было еще до ислама. Приносят в жертву животное, и его никому нельзя есть, оставляют мясо. Или же просто кидают в воду. Или сжигают. Такого в исламе нет. Ты зарезал животное, пришел, приготовил и поел. Сам. Аллах Тааля не отправил ни почтой, ничем. Ты сам съел это мясо, дорогие друзья. Как может быть еще, да, еще как может быть еще лучше человеку? Да никак. Лучше уже быть не может, если он еще саваб получает, еще и мясо получает. Причем ведь, зарезав это животное, ты не обязан его раздавать. Ты можешь все оставить у себя. Нет по шариату такого условия, что обязывает тебя раздать это мясо. Можешь корову зарезать и запихнуть себе в холодильник. Потом кушать его в течение года. Хоть как кушай, жари, вари, что хочешь делай. Твое дело. Разве это не легкая религия? Легче не бывает. Даже бедняки могут себе позволить курбан таким образом. У него есть деньги на курбан, например. Но если он зарежет, он еду себе не сможет купить. Он режет себе курбан, и еда у него появляется. Все. Он же все равно мясо покупает. Все равно еду же покупает. Вот и все. Настолько все просто, настолько все понятное, и настолько ислам никого ничего не обязывает, потому что мне часто говорят молодые люди, ислам, религия нужна, чтобы порабощать человека, чтобы у него что-то забирать там и так далее. Я говорю, а что просит-то от вас ислам? Я спрашиваю этого человека, ислам от тебя что просит? Шахадат, что ты потерял? Намаз, ураза, даже закат. Даже закат все равно к тебе же возвращается. Хадж, ты что теряешь-то? Курбан, что теряешь ты? Что ислам от тебя требует? И разве ислам требует подчинения кому-то? Ислам требует подчинения Аллаху. Вот это было бы действительно жестоко, если бы пришел человек, как фараон, и сказал, я Бог, мне подчиняйтесь, вы мое имущество. Да, мы этого человека смело можем отправить куда подальше, да? Но мы же просим подчинения Аллаху, и Аллах Та'аля говорит, мне нужна лишь ваша богобоязненность. Мне от вас ничего не надо. Я вам даю, я не забираю у вас. Вот это и есть, дорогие друзья, радость ислама мы понимаем через курбан. Смысл курбана, дорогие друзья, мы понимаем, что мы должны приносить в жертву Аллаха что-то. Потому что если мы любим кого-то, мы постоянно чем-то жертвуем. Мы постоянно чем-то жертвуем. Даже сейчас, любя Аллаха, мы жертвуем час-полтора своего времени, чтобы посидеть здесь в мечети, на твердом полу, сонные, жарко, хочется спать. Я вас отлично понимаю, я был на вашем месте. Да? Но мы жертвуем. Это курбан. То же самое каждый день ради любимого кого-то мы должны жертвовать. Мы же жертвуем ради детей, ради жены, ради родителей. Мы жертвуем же ради работы. Мы жертвуем всем всегда. Нет такого, чтобы человек полностью делал то, что он хочет. Он постоянно чем-то жертвует. Постоянно. И вот истинный, верующий, он жертвует ради Аллаха. И тем самым он не унижает себя, жертвуя там что-то перед людьми, унижаясь перед людьми. Ради Аллаха, перед Аллахом унизиться это не стыдно, потому что Аллах Та'аля величественнее нас. А вот унижаться перед себе подобным,
Вот это унижение. И мы, дорогие друзья, порой унижаемся перед кем-то, но не унижаемся перед Аллахом. Ничем не жертвуем перед Аллахом. Можем посвятить 2 часа, 3 часа времени телевизору, а Аллаху 5 минут жалко. Действительно так. Можем жрать, что хотим, можем не жрать, что хотим, да, но держать уразу жалко. Вот поэтому, дорогие друзья, это курбан, символ жертвенности. Это символ жертвенности Ибрахима, алейхиссалям, когда он не пожалел ничего ради Аллаха субханаху ва тааля, и этому же он нас учит. И Аллах тааля нам в полной мере все это возмещает. Тем более-то особо-то мы не жертвуем, дорогие друзья. Все же в нашу же пользу оборачивается в итоге. Вот это и есть мудрость ислама, мудрость и легкость, точнее, нашей религии. Дорогие друзья, значит, Курбан Байрам у нас будет 12 числа в понедельник. Собираемся в мечети где-то в половине 4. 4, 10 минут. 5 читаем утренний намаз. Потом будет вагаз. Восход солнца будет у нас в 5 часов 9 минут, 10 минут. А потом уже через 20 минут, через 30 минут после восхода, 5:30, без 26, читаем гаид намаз. После него читаем хутбу, читаем Коран, делаем дуа и идем резать курбан. Идем резать курбан, дорогие друзья. Кто где заказал, все туда едут. В основном забой животных начинается где-то с 6-7 утра. То есть вот по разным таким пониманиям. И поэтому, дорогие друзья, как только зарезали животные, такой мой личный совет, постарайтесь этот день провести с родными, с друзьями, устроить праздник своим детям, чтобы действительно они запомнили этот день, что это праздник, действительно. Поэтому и гаид называется праздник. Гаид это так и переводится праздник. Со своими друзьями, родственниками. Ну и, конечно, не забыв об Аллахе субханаху ва тааля. Поблагодарить его, помолиться Аллаху субханаху ва тааля вместе со всеми своими дорогими, любимыми людьми. Вот это, дорогие друзья, действительно праздник, который не так часто выпадает в нашей жизни. Мы же не индусы, у них 365 дней, из них 360 это праздники религиозные. У нас только 2 праздника, Курбан Байрам и Ураза Байрам. Поэтому нужно как можно лучше его провести в религиозном, конечно же, понимании. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.